Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Hayırlı erте, Инур Элизович. Hayırlı erте. Форум агентлыгының татар редакциясы шундый проект башлап җибәрдек. Менә Республика балалар клиник хастаханәсеннән татар табибларын чакырып, төрле юнәлештәге инде шулай әңгәмәләр карабыз инде. Чөнки безнең теге гадәттә студиягә татар артистларын, язучыларын, анда җырчыларын чакыру гадәте бар иде, менә табибларны сөйләтү ул ничектер теге яңалык булып тора. Педиатр килде безгә, психолог, нефролог килде. Менә бүген сезнең белән сөйләшәбез инде сулыш органнары турында балаларда. Менә сулыш системасында нинди проблемалар аеруча яшь күзәтелә балаларда? Алар ничә яшьтән теркәлә башлый? Сезгә менә күбесенчә ничә яшьтә килә башлыйлар? Төрле балалар бар инде. Әлбәттә, әйтеп ничә яшьтә киләләр, ансы авыррак, чөнки авыруларлар төрлечә. Шуңа яшьләре дә төрлечә булырга мөмкин. Но әгәр дә менә бу гади статистиканы алсак инде, әйтик тие, сәламәт бала ул кашын авырта башлый. Әлбәттә, беренче елда ул әни, әти күзәтүе астында булганда, күкрәк баласы булганда, әлбәттә, ул яшь авыртмый. Яшь авырта башлый инде ул ясли группасына чыккач инде 2-3 яшьтә ул инде әйтик садикка китте. Әлбәттә, анда көне буе бала калган балалар белән контактта тора һәм салкын тию ширләре бик еш барлыкка килә. Монда икенче юнәлеш, бүген безнең инде без әйтәбез инде, ул 21нче гасырның эпидемиясы дип әйтәбез инде, ул безнең аллергия авыртулары. Әйтик тие, беренче яшьтә баланың тәненә бозылса инде атопический дерматит дип әйтсәк инде аны 2-3 яшьтә әлбәттә ул баланың менә шу аллергический ринит барлыкка килә, тымаучы бир, насморк төшкереп йөри башлый. Инде менә тагын зуррак үскәндә инде 4 яшьтә, әйтик, 3 яшьтә, 5 яшьтә менә шушы инде аллергия авыртуы ул инде кернәп кенә бронхларга төшәргә мөмкин. Менә без әйтәбез инде бронхиаль астма барлыкка килергә мөмкин. Ул безнең халык әйтергә ярата аллергик йөткерү әйтик инде. Менә шушы инде аллергик йөткерү безнең инде Андерсон әйткәндә ул безнең шу бронхиальный астма. Бүгенге көндә әлбәттә бу авыру ул күбәеп бара, кызганычка каршы. Шундый күзәтүләр бар, әйтик тие, безнең менә профессор Мизерницкий килгән инде 1-2 ел элек, ул үзенең лекциясендә шундый кызыклы мәгълүмат әйтте. 100 ел элек балаларда бронхиаль астма ул казуистик булган. 2 случайны шулай нәрсә әле статьяда язган булганнар. Бүгенге көндә инде балаларда бронхиаль астма белән беркемне дә инде шаккаттырып булмый, чөнки кызганычка каршы менә шушы авырту ул күбәеп бара. Сәбәбе дә ачыклык. Моның бер генә күзлектән әйтеп булмый. Нигә менә шушы безнең бүгенге көндә шушы авырту күбәеп бара? Беренчедән әйтергә кирәк, экологияның үзгәрүе. Әлбәттә, бу беренче, икенче яктан әлбәттә ул безнең әйтик ашау үзгәрү. Ишен дигәндә, чөнки әйтик элек сөт 2-3 сәгатьтә ул ачса, хәзер ул ярты елда утырырга мөмкин. Безнең менә бу туклануда бик күп менә барлыкка килде менә шу консервантлар, еллар һәм башкалар. Тагын нәрсә булырга мөмкин? Менә бу аллергизация нәрсә шулай бара. Кызганычка каршы без әйтик бик западный образ жизни алып барабыз. Без артык бик чистоплотлылык хәзер. Гел кулны гына җуып йөрибез, әйтик менә безнең әле белек чагында сез эләктегез микән инде моңа? Без белек чагында әйтик урамда көне буе йөгереп йөрисең, керәсең пычрак куллар белән әйтик инде бутерброд ясыйсың да тагын йөрәсең. Хәзер инде без нәрсә әле бер нәрсә алса тизрәк җуабыз, тизрәк чайкатабыз, кулларны да җуып торабыз. Шуңа әлбәттә менә шушы артык чиста булуыбыз безнең әлбәттә ул аллергияны барлыкка килгән тагын барлыкка килә. Тагын нинди әйберләр бар? Әйтик тие, нигә менә шундый безнең аллергизация бара? Әйтик тие, хәзер безнең элек эпидемиялар булган, әйтик менә чума эпидемиялар булган, авырту шундый авыру ширләр барлыкка килгән. Менә шу эпидемияларның әзәюе бүгенге көндә Аллаһка шөкер әйтергә, әлбәттә, чөнки бу әйтик тие натуральный оспа, чума һәм калган башка ширләр, алар кеше гомерен үзгәннәр.
кешеләр бик күп һәлак булганнар бу вакытта. Әле менә шуны эпидемиялар булу, ул ниндидер менә шу аллергияны алар таратмый торганнар. Хәзер мондый эпидемиялар юк, аллергия әлбәттә тарала. Моның менә шушыдыр инде аның нәрсә әле бүгенге көндә. Әлбәттә монда ниндидер икенче төрләр дә бардыр. Полибаргмазия менә хәзер әйтик ди. Без салкын тигәндә дә элек ничек салкын тигән дәвалаганнар. Су биргәннәр, температурадан каршы биргәннәр, башка дарулар булмаган. Хәзер томау төшкәндә дә без балаларга бик кызганычка каршы бик күп дарулар бирәбез. Менә шушы безнең тенденция, әйтик ди, мода дип әйтсәк инде, ул безнең 90нчы елларда бигрәк тә булды инде. Менә бүгенге көндә инде әйтик ди, без табиблар менә шушы модадан колак тартабыз. Балага салкын дигәндә әзрәк дарулар бирергә тырышабыз. Менә бу полипрагмазия. Әйтик ди, бала авырта икән, 3 дарудан да артык бирергә тырышмаска кирәк. Әгәр дә бала инде анда 3 дарудан да күбрәк ала икән, без әйтәбез, менә шу күп дарулар алу, әлбәттә ул организмны тоже аллергизациягә барлыкка китерергә мөмкин. Менә бу насморк дибез бит инде, томау төшү, әйме? Ул димәк ул үзеннән үзе дә бетә ала инде бер караганда, шулай бит? Әлбәттә, ул сәламәт баланың әлбәттә үзеннән үзе бетергә мөмкин. Ләкин без әйтәбез, менә шушы кызганычка каршы менә шушы томау төшү, ул калган икенче төрле гаепләр дә булырга мөмкин. Менә әйтик ди, аллергия дә булырга мөмкин, баланың аденоиды, изоматорный ринит булырга мөмкин. Шуңа күрә инде без әйтәбез инде, менә беренче 5-7 көнне әгәр дә балага томау төшә икән, әлбәттә менә аның сәтеге ул томау аңа камачаулы икән, суларга әлбәттә анда аларга кирәк. Ләкин аңа касага йөри, ләкин яхшы йоклый, аңа әйбәт ашый. Шуңа бу вакытта инде әлбәттә томауны әйтик ди инде үләүлә анда 5 дару белән дә аларга кирәк түгел. Менә бу аллергический ринит томау төшү, ул бит инде гадәти насморктан авыррак уза, әйме? Һәм ул ничә елга менә баланың интегүе, аннан котылып буламы гомумән? Гомумән әйткәндә, әлбәттә аллергический риниттан котылу мөмкин түгел. Әгәр дә инде ул диагноз куелган икән, ул гомер буена. Менә статистика данлары бар безнең, әйтик ди, һәр 3нче кеше бу зурларның аллергический ринит белән авырта, балаларның һәр 4нчесе аллергический ринит белән авырта. Әйтик ди, яшүсмерләр статистикасына караганда, подростклар әйтәбез инде, аларның 34% аллергический риниты бар. Шуңа әлбәттә менә шушы кызганычка каршы менә без әйтәбез, елдан-ел менә шушы аллергия авырту ул күбәеп бара. Без менә бүгенге көндә без моны контролировать итәбез. Нәрсә әйтик ди, әгәр дә бу авырту бар икән, без аны нәрсә менә шушы атны буада тоткан кебек, аллергический ринитны тоже буада тотып була. Ләкин аннан котылу дигән бүгенге көндә әйтик ди, бу дөрес әйбер түгел. Әгәр дә сезгә кемдер әйтә икән, менә сез мин котылдым, тәки шундый булды. Ниндидер фактлар булган, нәрсә әле аңа җиңелрәк булган. Ләкин инде әйтик ди, бу аллергический ринит бар икән, бронхиаль астма бар икән дә, ничәдер яшьтә бу авырту ул барыбер кире кайтырга мөмкин. Шуңа әгәр дә авырулар бар икән, мондый менә мондый чирләр бар икән, дә ремиссия барга мөмкин. Ләкин инде котылдым дигән, ул әлбәттә ул дөрес әйбер түгел. Балаларда 4 баланың берсендә дидек, Захраймы? Әйе, 4 баланың берсендә аллергический ринит бар бүгенге көндә. Аларны менә ничек аерырга була? Аның махсус шул ниндидер анализлар биреп инде тикшеренүләрме? Без әйтәбез инде, әлбәттә, без башта клиника нәрсә бит анализларны дәвалап булмый. Баланы дәваларга кирәк. Шуңа беренче очракта әгәр дә клиника бар икән, баланың менә еш томау төшеп йөри икән, әйтик ди, бала бик еш төчкереп йөри икән, әйтик ди, баланың борыны суламый, әйтик ди, менә мондый балалар бар, ул төнне гырлап йоклыйлар, әйтик ди, ул тоже менә шулай әйтәбез инде, борынның сулышы юк дигән әйтәбез инде. Һәм 4нче признак ул менә шу насморк, томау, борыннан һаман агып йөри аның. Менә шу 4 признак безнең аллергический ринит. Әгәр дә шуның икесе бар икән, без инде уйларга тиешбез аллергический ринит. Һәм бу балаларны аллергологка, әйтик ди, аллергия чирләре белән карый торган докторга җибәрергә кирәк. Яхшы, менә томау төшү турында сөйләштек, хәзер бераз җитдирәк үпкә авыруларына күчсәк, менә нинди үпкә авырулары күзәтелә бүген сез Балаларда бигрәк тә еш инде менә шушы бронхит, әйтик ди инде,
Без әйтәбез, безнең острый бронхит бар. Әгәр дә бала ел дәверендә 1-2 тапкыр гына авырта икән, бронхит белән без әйтәбез инде острый бронхит дип инде. Әгәр дә инде ул 3-4 тапкыр авырта башлый икән бронхит белән, без әйтәбез рецидивирующий, кабатлана торган бронхит дип әйтәбез инде. Ну, хронический бронхит инде ул балаларда ул бик еш күренми, чөнки хронический бронхит ул әйтик барлыкка килә ниндер төп авыртулар булганда, әйтик нәсел чирләре бар икән балада, яки аның врожденный чирләре бар икән, шул вакытта гына барлыкка килә. Балаларда менә күпчелек менә шушы яки острый бронхит, яки рецидивирующий бронхит барлыкка килә. Ну, мин әйтеп киттем инде, менә шул еш очрату менә шул рецидивирующий бронхит арасында ничәдер процент балалар арасында ул менә бронхиаль астма буларга мөмкин. Менә шул рецидивирующий бронхит диагноз астында ул качып ятырга мөмкин. Шуңа инде әйтәбез инде балаларда ел дәверендә 3-4 тапкыр һәм аннан да күбрәк бронхит белән авырта башлый икән, без аларны менә чакырабыз инде үзебезгә, пульмонологларга яки инде аллергологларга, менә шушы ниндер аның причиналарын выяснитергә. Менә бронхит пневмонияга хәтле китереп җиткергән шыракларда, менә сез ничек уйлыйсыз, бәлки ата-аналарның да салкынрак каравы, дөрес дәваламавы башында ук ширнең менә ниндидер тенденция күзәтәсезме? Элек ничек дәваламый дип әйтү дөрес түгел, чөнки бронхит ул безнең ул аерым шир, пневмония ул аерым шир. Әлбәттә, аларның әйтик үсеш алуы, аларның барлыкка килүе, алар бер-берсе белән бик тыгыз бәйле. Ләкин әйтергә менә үз вакытында бронхитны дәваламадыгыз, бу пневмониягә барлыкка китерә дигән сүз ул дөрес түгел. Чөнки вируслар, бактериялар алар организмны һөҗүм итәләр икән, шушы бер вакытта барлыкка килә торган бу чирләр. Әлбәттә, монда ниндер ялгышлар барлыкка килергә мөмкин диагностикасында. Әйтик без әйтәбез инде гипердиагностика и гиподиагностика. Артык диагноз куйганнар яки куймаганнар диагнозны. Без менә пневмония, ул пневмония ул бит все-таки ул безнең гной чире. Әгәр дә менә гной барлыкка килә икән организмда, ул бигрәк тә ул безнең югары температура барлыкка килә, ул баланың хәле юк, хәлсезләнә бала. Әгәр дә менә әйтәләр икән, ул бу еш шырый торган сорау минем практикада. Менә бала үзе йөгереп йөри, хәле дә бар, йөткерә, түлгә күптән йөткерә, без рентген ясаттыгыз, безгә нәрсә пневмония куйдылар. Менә бу иң еш әйтә торган шул безнең нәрсә әле шундый мәсьәлә бүген көндә. Ләкин монда уйларга кирәк, бу чынлап та пневмония микән яки юк микән? Чөнки менә карагыз, бит пневмония без ничек куябыз? Ул пневмония без аңа өчен рентгеновский снимок ясатабыз. Әгәр дә баланың бронхлары ул шушы какырык белән тулды икән, әлбәттә алар пневмонияны хәтерләтергә мөмкиннәр рентгеновский снимкта. Ләкин пневмония куер өчен безгә нәрсә кирәк? Ул безгә кирәк температура, безгә кирәк одышка балада һәм менә шушы рентгеновский снимок. Менә шу 3 әйбер безнең нәрсә бөтенесе дә бер ноктада җыела икән, пневмония куеп була. Әгәр дә менә кайсыр симптомы бар, кайсыр симптомы юк, ул вакытта, конечно, пневмония без аны куярга тырышмыйбыз. Әлбәттә, һәр кагыйдәдә аның үз нәрсә исключениялары бар. Әйтик безнең бар шундый определенный бактериялар, әйтик микоплазма, хламидия бактериялар, алар үзләрен икенче төрлерәк апарга мөмкиннәр. Бу вакытта әлбәттә инде безнең икенче күзлек барлыкка килә. Шуңа күрә инде менә бер әйтик бер җавап белән генә әйтеп булмый, бу балада пневмония яки бронхит. Шуңа менә барыбер менә шушы температура, одышка һәм рентгеновский снимкта безнең менә шушы инфильтрация, пневмония күренгәне буларга тиеш. Шул вакытта инде пневмония диагнозы ул дөрес. Ну, менә шулай дип кыскача гына әйткәндә, менә шулай дип әйтсәң була инде. Ялгыш диагнозлар менә кайчакта бит ишетергә туры килә, йөткермәде дә, йөткергәне дә юк иде. Менә пневмония куйдылар дип. Андый хәлләр әлбәттә бар. Юк, ул ялгыш түгел. Мәсәлән, дөресен әйткәндә бит монда менә мин әйтеп киттем дә, балада йөткерү ул пневмонияның төп билгесе түгел. Чөнки менә үпкәдә әйтик менә бар безнең бронх потом кушыла үпкә белән, менә анда йөткерүнең нәрсә рецепторлары юк. Нәрсә ничек менә йөткерү нәрсә ул безнең уйлап караганда? Йөткерү нигә кирәк ул безнең организмда? Әйтик менә безнең тын юлларында нәрсәдер барлыкка эләкте,
әйтик те читей бер. Без аны тизрәк менә шу йиткерү рефлексы булганлыктан шушыннан избавляться итәбез, аны арындырабыз үпкәне безнең дә. Шуңа менә шу рецепторлар, алар менә күп ничек өстәрәк, шунда рецепторлар күбрәк. Әйтик те инде үпкәгә якынрак, анда инде рецепторлар әзәя бара, һәм үпкәдә менә шу йиткерү рецепторлары вообще юк дисәң була. Әгәр дә инде әйтик те безнең инфекция шулай тарала икән, кан буенча тарала икән, һәм сразу барлыкка килә, әйтик, сразу үпкәгә эләгә икән, ул вакытта әлбәттә йиткерү булмаска да мөмкин. Безнең бит күбрәк очракта ул инфекция ничек тарала? Ул башта безнең төшә бронхлар буенча, шуңа безнең бронхитның билгесе булып ул йиткерү барлыкка килә, соңыннан гына ул төшеп утыра инде үпкәгә. Шуңа күрә әйтәбез инде пневмониядә ул әйтик те йиткерү не обязательный признак, ул булмаска да мөмкин. Шул. Туберкулез белән бүген вазгыять ниндирәк? Әлбәттә, бүгенге көндә туберкулез авыртуы белән ширләү ул күп түгел. Ләкин әйтергә менә әйтик, без әйтәлмибез, туберкулез ширләү ул юк дип, бездә әлбәттә бар. Чөнки менә монда тоже ниндидер кызыклы әйберләр бар, әйтик те күп кенә безнең авырулар, алар әйтәләр, менә әйтик те Авропа илләрендә инде БЦЖ вакцинасын кертмиләр, аларда туберкулез актуаль түгел, чынлап та шулай. Безнең Россия Федерациясында без балаларга тугач ук, аны нәрсә әле роддомда әле балалар турында ук менә шу БЦЖ вакцинасын кертәбез. Ни өчен? Чөнки безнең илдә, Россиядә кызганычка каршы туберкулез авыртуы бар. Шуңа без баланы туу белән аны дирәк якын нәрсә әле якларга тырышабыз шушы туберкулез авыртуыннан. Уйламаска кирәк, туберкулез ул каядыр менә шул әйтик те хәерчеләр илендә, әйтик те трущобаларда, туберкулез ул безнең янында. Без әйтәбез, туберкулез ул социаль шир. Туберкулез белән һәр кеше кызганычка каршы ул авыртырга мөмкин. Бигрәк тә менә бу балалар инде безнең туберкулезда, алар привержены дип әйтәбез, алар еш аларның туберкулез барлыкка мөмкин. Ләкин шуны әйтеп кирәк тә, менә кеше үз дәврында барыбер ул туберкулез палочкасы белән контактка керә. Әйтик те, балалар әгәр дә контактка керәләр икән, аларның еш кына менә шушы яки туберкулезның төркемлек лимфатический козлау барлыкка килә, яки инде нәрсә әле үпкә үзе туберкулез авыртуы белән авырта башлый. Зурларда әйтик те туберкулез белән контактка керә икән, ул канда бар, ләкин аның очаклары барлыкка килми. Әгәр дә әйтик те, менә кеше ул дөрес образ жизни алып бара икән, менә сез бүген иртән торып ашадыгызмы? Ашарга кирәк, чөнки әгәр дә без менә иртән безнең стресс, без ашамадык, без институтка соңга калабыз, әйтик те, эшкә соңга калабыз, тизрәк автобуска сикереп утырдык, безнең организм стрессына шундый стресс ишедек эффекты менә бүген урамда безнең салкында әйтик те. Һәм автобуска керде бит йөрткерә торган кеше, ул йөрткерде безгә, без туберкулез белән авыртып китәргә мөмкинбез. Шуңа без әйтәбез инде, ул туберкулезны бүгенге көндә социаль шир. Шуңа туберкулез белән авыртмас өчен бары тик үз вакытында ашарга кирәк, үз вакытында стресслардан качарга кирәк, ишемәскә кирәк, киенергә кирәк, әйтик те. Шуңа туберкулез авыртуы кызганычка каршы әлбәттә бар бүгенге көндә. Менә балаларга шуңа әйтәбез инде без елга бер тапкыр обязательно шушы туберкулин диагностиканы алып барырга кирәк. Менә күп кенә ата-аналар аңлап та бетермиләр. Әйтик те, менә шуңа мондай аңлату эшләре алып барырга кирәк. Әйтик те, менә балага без БЦЖ керттек, балалар тутырында, аның иммунитеты бар. Бер яшь тулганнан соң аңа без манту куябыз. Бу әлбәттә бу манту реакциясе ул безнең кызарга тиеш, һәм аның нәрсәне шишү барлыкка килә тиеш. Һәм менә шушы манту реакциясын без аның инде 2 яшьтә карыйбыз, 3 яшьтә карыйбыз. Нәрсә менә монда без ни өчен менә шулай ел саен карап барабыз? Әгәр дә бала ул туберкулез белән контактка керми икән, аның менә шу булмады бу палочка белән контакты. Ел саен шушы реакция манту ул нишләп бара? Ул әзәеп бара. Әйтик те, менә 1 яшьтә эшләделәр, ул әйтик те 8 мм аның папуласы. Икенче елны әйтик 7, 6, 4, то есть менә ел барган саен, әйтик яшь барган саен, аның папуласы әзәеп бара.
әйтик менә балага 5 яшь, аның папуласы былтыр әйтик 5 булды икән, ә менә кинәт кенә монда 11-12 булып куйды. Ул күбәеп китте. Нәрсән турында әйтә? Бала менә шушы 4 белән 5 яшь арасында әйтик менә шушы туберкулез палатикасына контактка кергән. Бу балаларны әлбәттә соң инде фтизиаторлар менә шушы туберкулез инфекциясына тикшерә башлыйлар. Шуңа без әйтәбез инде менә нәрсә әле менә шу туберкулез диагностиканы ел сайын ул булырга тиеш. Әгәр дә әйтик бала ул аның инде хроник авыртулары бар икән, әйтик ул еш йиткереп йөри, аның инде хронический авыртулары бар икән. Бу вакытта менә шу реакцияман туберкулез диагностиканы әле елга бер генә түгел, бәлки 2 тапкырда үткәрергә кирәк, чтобы үз вакытында бу баланың менә шу әгәр туберкулез авыртуы бар икән, үз вакытында диагнозын куярга. Әйтик менә бу фтизиатрическая служба, безнең туберкулез службасы, алар бик яхшы эшлиләр. Аларның шундый, әйтик слаженная работа бүгенге көндә, менә ул күп кенә безнең ата-аналар, алар прививкалардан да баш тартсалар да, әйтик менә безнең инде үзем эшем буенча күбрәк безнең менә әйтик без теге үз вакытында тумаган балалар белән, недоношенный балалар белән без еш контактка керәбез, аларны карыйбыз да, әйтик күп кенә ата-аналар менә шушы һәм күп кенә врачлар да безнең бүгенге көндә иртәрәк туган балаларга вакцина кертергә тырышмыйлар. Ләкин әйтик безнең фтизиатрическая служба буенча БЦЖ-ны все-таки менә иртәрәк туган балалар да алар үз вакытында кертәләр. Безнең бүгенге көндә, Аллага шөкер, фтизиатрическая служба алар бик яхшы эшлиләр һәм алар менә шушы күп кенә менә балалар күп кенә ата-аналар баш тартсалар да менә шушы реакция мантудан алар барыбер үзләренең эшләрен онытмыйлар, чөнки икенче методикалар да бар бүгенге көндә, мондый эшләр әлбәттә алып барылыла. БЦЖ-дан баш тартучылар әтиәниләр очрыймы? Әлбәттә очрыйлар. Мондый кешеләр бар, ләкин бит мондый алар әйтик дөрес түгел. Бүгенге көндә кызганычка каршы менә бу балаларда туберкулез инфекциясе була икән. Әлбәттә аларның шундый генерализованный инфекция барга мөмкин һәм баланы коткарып калмаска мөмкин. Менә бит күп кенә кешеләрдә алар прививкадан баш тарталар, әйтик тегесе монсы авырта, тагын әллә нәрсә инде причиналар барлыкка килә. Ләкин ул бит гел булмый. Әйтик ул бит әлбәттә нәрсә әле, ләкин бер булырга мөмкин. Да, менә бүгенге көндә инде әйтик туберкулездан дәрәк теге икенче якка китсәк, менә коклюш авыртуы бүгенге көндә бездә бик күп, Татарстанда, Казанда бик күп коклюш авыртуы. Карыйсың нәрсә әле, нигә бу бала авырта коклюш? Ни өчен менә бүгенге көндә безнең эпидемия дип әйтәлме без инде, коклюш авыртуының да баланы менә шу балалар йөткереп йөриләр, бик нәрсә төнлә йөткерәләр, куркыныч дип йөткерәләр балаларда. Эпидемия дип әйтеп булмый, ләкин коклюш авыртуы бик күп. Әгәр дә менә шу карый башлыйбыз икән, әйе, вакцина кертелмәгән, яки эшләнеп бетелмәгән, әйтик әгәр дә менә бит вакцина кертелгән бала, алар все-таки балалар авыртса да, алар җиңелрәк авырталар. Бит менә минем шундый менә гаилә бар, аның алар без аны антивакциналчик дип әйтәбез, алар вакцинадан баш тарткан, бер вакциналарда үзләренең юк да, бала шундый көчле коклюш авыртуы белән авыртты, бала йөткерә, аның нәрсә бер вакытта тыны кысылып кала, ул тында алмый ничәдер секунд, бите кызара, зәңгәрләнә, әйтсә әйтә, мин ул вакытта үзем дә үлеп китәм, имемчән, чөнки куркыныч, баланың нәрсә шундый кышкы куркыныч йөткерә. Менә әйтик инде минем калган балалар да бар, аларның әйтик вакциналар ясатып кына бетерелмәгән, алар керткәннәр үз вакытында, ләкин ясатып бетерелмәгән, шул курс үтелмәгән дә, аларның все-таки алар җиңелрәк үтә бу авырту. Шуңа әйтәбез бит инде, әлбәттә менә шушы без БЦЖ вакцинасын кертмәскә дә мөмкин ата-аналар, ләкин ул булмаска да мөмкин баланың туберкулез авыртуы. Ләкин бит буларга мөмкин бер тапкыр, 100 случайга бер тапкыр, миллион случайга бер тапкыр. Бу вакытта инде баланы коткарып калырга мөмкин түгел. Менә шуңа үз вакытында кертергә кирәк. Шуңа менә шу риски за и польза дигәндә инде барыбер без, так скажем, минимальный зло булырга тиеш. Шушы БЦЖ туберкулездан гына саклый бит инде. Коклюштан башка аерым БЦЖ ул безнең туберкулезга, чөнки калган вакциналарда бар бүгенге көндә әлбәттә соң безнең дә. Әйтик инде менә бала туа, баланың туганда безнең балалар туыр йортында башта без эшлиләр беренче суткаларда ул гепатит вакцинасын безнең дә, һәм инде аны инде өйгә чыгарганда инде шу БЦЖ вакцинасын ясыйлар.
Коклюш ошо юга торган авыру бит, Әлбәттә, ул балалар шире, да, әлбәттә йөткерү белән юга бу шир, әлбәттә, бу инде икенче шир, әлбәттә дә. Ну, менә шушы коклюш ул бигрәк тә инде авыр үтә безнең 1 яшькә кадәр балалар арасында. Шуңа без инде коклюшны инде 3 айда уже балаларны саклый башлыйбыз, шуңа АКДС вакцinaсын кертәбез. Коклюшның артуын күзәтәсез, Бүгенге көндә арту күбәя. Ну, бу монда әйтик тә ниндидер объектив причиналар бар, чөнки менә эпидемияны туктатыр өчен, әйтик тә менә грипп эпидемиясын туктатыр өчен, әйтик тә менә коклюш эпидемиясын, хәзер менә пневмококк инфекциясын туктатыр өчен без 95% балаларны вакцина белән каплап алырга тиешбез. Әгәр дә менә шу 95% кеше ул безнең вакцинациялар икән, ул шушы 5%-ны саклап кала. Менә әйтик тә менә бу гриппка караганда менә 45% аның рекомендация менә әйтик менә безнең хәзер бар көтәбез бит инде, салкын вакыт җитте. Әгәр дә менә безнең Казанда 45% кеше ул грипптан каршы вакцина кертсә, без бу әйтик тә Казан кешеләрен шушы эпидемияны саклап калырга мөмкинбез. Менә кичкенәдән дә йөткереп интеккән бала үскәч, менә бу шире кабатлана аламы? Әлбәттә, менә әйтик тә безнең менә шушы рецидивирующий бронхит дип әйтеп кабатлана торган шир. Менә шу кабатлана торган бронхитлар ул бигрәк тә безнең 4 белән 4-5 яшь арасында яшь барлыкка килә, балалар йөткерә, еш авырталар. Ләкин мәктәпкә чыккач, бу балалар күпчелек очракта алар терелеп китәләр. Чөнки бит иммунитет бар. Без инде монда иммунитет та түгел беренчедән дә. Икенчедән без нигә өчен безнең балалар еш авырталар? Бу мөмкин дә әлбәттә бу безнең актуаль проблема. Чөнки без балаларның бит менә бала туганда аның иммунитеты чынлап та юк. Элек монда юк, монда менә шу монда еш авырту балалар, алар бик еш булмаганнардыр. Хәзер күбәйеп киткәннәр, чөнки без карагыз бит, ничек яшибез хәзер. Менә әлбәттә, алыгыз менә 30 ел элек кешенең яшәеш тормышын һәм бүгенге көндә. Бит безнең әйтик тә менә 15-20 ел электә менә без студентлы булган чагында нәрсә бар иде? Безнең институт бар иде. Безнең нәрсә өйгә кайтадыр идек. Наш институт өйгә, институт дигә. Хәзер карагыз да безнең торгово-развлекательный центрлар, менә бер ялларда кирип карагыз, әйтик тә Мегага һәм башка там торговый центрларда, анда бит миллионлаган кеше. Һәр кеше нәрсәләр ул йөткерә, нәрсәләр әйтик тә төшкереп йөри дә, әлбәттә бу инфекция. Ни өчен менә балалар ешрак авырталар? Чөнки бит менә без кирдек, әйтик тә менә даже менә шу торговый центрларга без йөрибез дә, без керәбез, ашыйбыз, кулларны юабыз, балалар ничек? Алар бит тоже йөриләр, ләкин алар егылалар, калган балалар белән уйныйлар, инфекция нәрсәләр һава белән керми, ул пычрак кул аша да керә. Шуңа әлбәттә инде ул балалар да менә шу алар бит любознательный балалар, бирәк тә шу безнең 3-4-5 яшьтә. Шуңа менә шундый контактлар күп бүгенге көндә. Шуңа инде әлбәттә менә шу массивный контакт булганда, әлбәттә бала авыртып китә. Һәм инде инфекция керә икән, ул бит менә бала салкын тиде, аның температурасы күтәрелде, белән ОРЗ булганда, менә вирус ширләрен алганда инде ул барлыкка кирә вирусемия. Инфекция ул бит әйтик менә күп кенә очракта мондай ата-аналар тоже шундый кызыклы әйберләр әйтәләр. Без нәрсә тамакка бер нәрсә сипмибез түли. Нәрсә тамакны даваламыйбыз түли. Әйтәм, кирәкми, ни өчен дигәндә, менә карагыз, менә бит баланың температурасы күтәрелде, ОРЗ, аның вирус шире әйтик дә. Бит нәрсә була? Менә температура күтәрелгән кадәр үк баланың канына менә шушы вирус килеп керә. Вирусемия развивается. Ул бактериялар керми потому что канга, а вируслар алар канга керәләр. Баланың температурасы күтәрелә, вирус бөтен тәнгә тарала. Әйтик тә менә күп кенә ата-аналар шуңа әйтәләр, без тамакка сиптерсәк вирусны җиңәбез. Юк, җиңеп булмый, чөнки вирус ул бөтен җирдә, организмда. Һәм вирусы тарала, боронга да тарала, тамакка да тарала, әйтик тә үпкәгә дә тарала, бронхка тарала. Шуңа инде нәрсәле әлбәттә монда организмның тоже резистентность дигән әйбер бар. Менә кемнеңдер ул томагына төшәчәк, кемнеңдер тамагына уртачак, кайсы баланың әлбәттә ул үпкәсенә төшеп китәргә мөмкин. Шуңа инде менә шушы әйтсәк инде куркыныч юк түгел, чөнки Аллага шөкер, балалар все-таки мәктәп яшенә җиткәч инде алар әзрәк авырта башлыйлар, аларның инде организмда әйтик тә ныгып китә.
алар инде алай авыртырга мөмкинләр, ләкин алар уже шулай авыр итеп авыртмыйлар. Менә шушы иң инде иң главный. Сез үзегез әти-әниләргә нәрсә киңәш итәр идегез менә профилактика чаралары? Ничек сакларга үпкәләрен, баланың сәламәт булсын дип? Монда инде без бүгенге көндә безнең медицина ул безнең әйтик специфическая и неспецифическая профилактика дигән әйберләр бар инде. Безнең специфик профилактика ул менә шушы бактериялардан әйтик менә үпкә чирләрен алсак та инде әйтик безнең менә грипп, коклюш, туберкулез, тагын безнең пневмокок инфекциясында әле без бер нәрсә сөйләшмәдек, әйтик гемофильный инфекцияларда менә шушы безнең бүгенге көндә менә шушы безнең 5 вакцина бар. Аларны үз вакытында кертергә бу инде безнең специфический без әйтәбез инде яклау балаларның. Икенче уже да у неспецифическая защита баланы әйтик инде бunda халык медицинасында булар мөмкин дә. Монда инде халык медицинасына әйтеп киткәндә, ул халык медицинасының әлбәттә аны белән эшләргә мөмкин, ләкин халык медицинасы бүгенге көндә алар бергә булырга мөмкин, ләкин аерым булырга тиеш түгел. Әйтик инде барбыр әле бүгенге көндә әйтик без әйттек аллергия авыртулары күбәеп китә. Әйтик менә ул минем шундый кызыклы шундый күзәтүләр бар. Безнең бер авыру бар иде. Без аны инде менә бронхит без аны дәвалыйбыз да ул вроде бы яхшы булып китә, әйбәтләнгән төсле, ләкин бар йөткерү әйтик саклана. Ягъдан соң инде барбыр уйлыйбыз, нәрсәгә бу бетми йөткерү һаман да инде аллергия түгел микән дибез инде. Җибәрәбез аллергологларга, алар чыннан да аллергия табалар. Монда аның үлән чирләренә аллергиясе барлыкка килде. Аның әнисе безгә әйтмичә генә нәрсә күкрәк менә шу сборы, менә шу нәрсә үлән чирләрен әгәр кичкене үзенә баласына нәрсәләре биргән була икән. Мәтрүшкәләр биргән әйтик дә, аның аңа шуңа аллергиясе, шуңа алаңда ул терелмәгәндә. Шуңа әгәр дә бүгенге көндә әйтәбез инде менә без үлән даруларын да бирәбез икән. Барбыр хәтерләргә тиешбез дә, то есть как бы врачтан сорарга кирәк, биргә буламы, юкмы? Әлбәттә, әгәр дә баланың юк икән, бирсәң булган аллергиясе. Шуңа барып уйлап эшләргә кирәк. Бүгенге көндә менә не специфическая защита, нәрсә ул? Менә әйтик дә менә күп кенә мине танылырга әйтәм. Сезнең бала менә садикка йөри башлый, ул авырта башлый. Аңа салкын тибеп йөри башлый. Әлбәттә, бүгенге көндә баланың әйтик ул салкынга тигән, ОРЗ әйтәбез икән. Я әлбәттә ул 5-6 тапкырда утырырга мөмкин, без әйтәбез инде период адаптация баланың нәрсә садикка өйрәнүе дип әйтәбез инде без. Ул нормальный явление. Әгәр дә инде ул садикка китте, аның әйтик дә бер тапкыр бронхит, тагын бронхит, пневмония, бронхит. Нәрсә әйтәбез без ата-аналарга? Баланы садиктан алып торыгыз. Идә утырсын бала, 3-4 ай булса да, аның иммунитетын үзеннән ныгып китәчәк ул. Чөнки күп кенә ата-аналар әйтик дә бүгенге көндә алар шу иммуномодуляторлар белән әйтик дә кызыгып китәләр. Нәрсә турында без хәтерләргә тиешбез? Бүгенге көндә күп кенә шу иммуномодуляторларның аларның доказательный медицинасы юк. Эшлиләрме алар, эшләмиләр? Әлбәттә, инструкциясендә аның бик матур язылган. Ләкин бит бүгенге көндә без менә шушы күзлектән эшләргә тырышабыз инде. Доказательная медицина. Нәрсә ул доказательная медицина? Әйтик дә менә даруны без балаларга бирәбез икән, без әйтәбез, менә шу даруның аның тикшерүләре алып барырга тиешләр. Рандомизированный, плацебо-контролируемый исследованиелар булырга тиеш ди. Нәрсә ул менә шу рандомизированный, плацебо-контролируемый исследование? Әйтик дә менә 1000 бала шушы даруны эчә, икенче 1000 бала шушы даруны эчә дип уйлый. Ләкин ул нәрсә яки пустышка эчә, яки әйтеп шул даруны эчми. Ягъдан соң менә шушы 2 группаны чагыштыралар. Бу группа ничек алып барган, бу группа үзен ничек алып барган. Әгәр дә менә шушы чын дару эчкән балалар калган группага каршы алар үзенең әйтик дә тотышы яхшы икән, бу дару эшли. Рандомизированный, плацебо-контролируемый үткән. Менә шушындый әгәр дә тикшерүләр юк икән менә шушы даруның, әйтик дә без бу дарулардан үзебезнең әйтик дә баш тартабыз. Әйтик дә менә элек безнең бар янда там женьшень, электрокок, там калган башка дарулар. Бүгенге көндә аларны без әйтәдек, иммуномодуляторлар аларның балаларның иммунитетын күтәреп җибәрәләр. Ләкин бүгенге көндә без нәрсә әйтәләбез? Бу даруларның тикшерүләре юк. Шуңа инде әйтәбез, менә шу иммуномодуляторлар әгәр сез балагыз хәбирәсез килә икән, башта все-таки уйларга кирәк, бу дару чыннан да ул тикшерүләр үтте микән, ул чыннан да булышамы икән.
ләкин әгәр дә ул булышмый икән, әйтик ди, менә шушы пустышкаларны бирүдән лучше баш тартырга. Һәм икенче бит әйбер бар да, без бит белмибез, менә бу иммуномодуляторлар, алар ничек балага тәэсир итәләр 10 елдан, 15 елдан. Әйтик ди бит, без ул 30-40 яшьтә дә, 50 яшьтә дә бит әле тормыш безнең бетми, ул бит 40 яшь ул бигрәк тә тормышның яхшы чагы әйтик ди дә. Шуңа инде ашыкмаска кирәк. Күп кенә менә шу неспецифическая защита бүгенге көндә инде без әйтәбез, балаларны күбрәк урамда булырга. Ул бит менә гади әйбер, ләкин менә без шундый бүген безнең ритм шундый көчле әйтик ди, менә вакыт юк. Урамда йөреп керергә дә вакыт юк. Үз вакытында ашап та ашарга да вакыт юк да, төскә без кадәр чабабыз, ашыгабыз да, без шуңа күбрәк тә инде әгәр дә бала безнең еш авырта башлый икән дә, менә шушы закаливание турында тотмаска кирәк да, төскә кан башка әйберләрне тотмаска кирәк. Бу кирәкле әйбер әйтик ди, принудительный әйтик ди инде безнең менә санация, бигрәк тә ул бәлкем кирәктер менә 1 яшькә кадәр. Чөнки менә карагыз, ул 1 яшькә кадәр балалар, алар бит ятып кына торалар. Нәрсә эшли әле инде ул яттырган бала? Әгәр дә инде бала йөри башлый икән дә, әйтик дә, аның маңкасы үзеннән авызга алып чыгачак, ялга, яртка. Бу вакытта инде аны юдыртып чыгарсагыз да, ул җитә. Чөнки артык бик мавыгу, менә шушы суыртып чыгару, бәлким ул хәер вакытта ул даже зыян китерә, ничек тә баланың колагы уртарга мөмкин. Бу әгәр шуңа инде 1 яшькә кадәр әлбәттә менә шу принудительный, так скажем, чистарту кирәктер. Монда әйтик, менә без әйттек, доказательный медицина, монда тикшерүләр үткәрелмәгән, ләкин ул безнең әйтик ди, безнең регионда, татарларда да ул әлбәттә ул безнең традиция. Әлбәттә үз традицияңнан ул колак кагу дөрес әйбер дигән сүз түгел. Ләкин инде монда тоже ниндер аерым без, так скажем, кагыйдәләр булырга тиеш. Әгәр дә балага салкын тигән икән инде, әйтик ди, пинник белән генә аны давылап булмый. И бу вакытта әлбәттә баладан мунчадан баш тартырга кирәк. Баланы артык җылтып җибәрмәгез, нәрсә җылтасыз баланы бу вакытта. Әгәр дә ул авыртмый икән, әлбәттә аны пинникләп чапсагыз, әлбәттә моның зыяны булмас минемчә. Әйе, 2014 елда әлбәттә бу безнең әлбәттә менә моның турында без әле әз сөйләштек минемчә, чөнки әлбәттә бу актуаль безнең инфекция. Бүгенге көндә менә нәрсә ул пневмокок, ул безнең бактерия, ул безнең грам-положительный бактерия. Бүгенге көндә менә пневмокок инфекциясе ул безнең ведущая причина, алда алып баручы безнең причина, әйтик ди, колак авыртуларның, отитларның, үпкәнең ялкынсыну, пневмонияның, әйтик ди дә. Әйтик ди, пневмокок нәрсә еще? Безнең 5 яшькә кадәр балаларда баланың баш миенә салкын тию, менингитларда, ул аның менә шушында ведущий причиналары. Шуңа инде без менә 2014 елны бу әйтергә кирәк, әйтик ди, Европа илләрендә бу 2000 елда уже кертелде. Безнең күрәсезме, Россия Федерациясы 14 елга соңарып керде бу яңарыш, менә шушы вакцина килеп керде. Аны без эшли башлыйбыз 2 айдан. Бу вакцинаны эшлибез 3 тапкыр, 2 айда, тагын 2 айдан соң, һәм бала инде 2нче яшькә чыккач инде 15 айда эшлибез. Менә шу 3 тапкыр эшләргә тиешбез бу привинарны. Монда ни өчен без аны эшли башлыйбыз именно 2 айда? Менә монда күп кенә ата-аналар шуны аңлап бетерә алмыйлар. Ни өчен алар әйтәләр, без аны кертәбез соңрак, балалар ныграп китсен. Ләкин менә шушы пневмокок ул баланың әйтик ди, тамагын, авызын, әйтик ди, борынын менә шушы 6 айда йөртә башлый. Шуңа менә балага 6 ай тулганча кадәр без балага привинар вакцинасын кертергә тырышабыз. Чтобы аның менә носительствосы булмасын, чтобы ул үзенең авызында, тамагында менә шушы инфекцияны йөртмәсен. Үз вакытында кертергә кирәк.
Бүгенге көндә без менә шу нәрсә ул пневмокок, аның менә бүгенге көндә 96 серотипы бар. Без бүгенге көндә без аны саклый алабыз 13 серотиптан. Чөнки вакцина менә бүгенге көндә менә шу 96-ның 13-ен генә әле кертә. Әлбәттә, ул башта башланганда 7 иде, хәзер ягыдан 10 булды. Хәзер менә 13-кә җитте. Тикшерүләр әлбәттә алып барыла. Менә инде безнең көтәбез. Бүгенге әйтәбез Превинар 13 дип әйтсәк, алдагы көндә менә шу 20 валентныйсы барлыкка килергә тиеш. Безнең менә елдан ел аның менә шу валентныйсы күбәеп барачак, чөнки без тырышабыз күбрәк менә шушы типлардан саклап калырга. Менә ни өчен актуаль әйбер ул безнең менә әгәр дә менә без күп кенә ата-аналар әйтәләр, менә без Превинарны да керттек инде, да, то есть менә шу пневмокок барыбер безнең бала пневмония белән авыртты, колак чире белән авыртты дип әйтәләр алар. Ләкин монда нәрсә турында әйтәләр? Менә без чөнки 96 тип алар күп, әлбәттә соң без менә шу 13 тип нәрсәгә менә 13 менә әйтәбез, чөнки менә шу 13 тип алар бигрәк тә агрессивный. Әгәр дә алар безнең организмга керә икән, алар менә шушындый бигрәк тә бит ярый без колак чирендә, отитында даваларбыз, пневмонияда даваларбыз, әйтик ди менингитны давалап була, ләкин менингиттан әйтик ди аның последствиялары бик еш калырга мөмкин. Бала инвалид булып калырга мөмкин. Шуңа әгәр дә баш тартмаска кирәк, чөнки без баланы саклыйбыз әйтик ди пневмокок менингитыннан. Бигрәк тә менә шушы миңа бик ошый ул менә шундый пост. Бу американ педиатры үзенең социаль челтәрләрендә язып куйган иде. Әйтик ди 5 яшьлек бала салкын тиеп пневмония белән авыртты. Аны авыртканда әбисе карады. Әбисен юктырды шушы пневмокок инфекциясе белән. И менә шушы карт әби пневмокок инфекциясеннән вафат булды. Менә бик показательный әйбер бу ни өчен дигәндә, без нигә менә шушы тырышабыз балаларны менә хәзер 14нче елдан әйтик ди күбрәк менә шу вакцина белән каплап алырга. Әгәр дә менә без 95% балаларны пневмокок инфекциясе белән вакцина ясатабыз икән, менә шуның эпидемиясы әзәю турында без уже сүз алып барырга мөмкинбез. Менә әгәр дә без инде 5 ел вакцинация кертсәк тә, кызганычка каршы 95% хәле безгә бик ерак. Бүгенге көндә менә шушы менә вакцина кертелмәгән кешеләр, әйтик ди аларның менә шушы инде алар безнең переносчик булып торалар. Алар әйтик ди ул инфекцияны эләктерде, өйгә кайтканда автобуста калдырды, әйтик ди торговый центрга керде, торговый центрда калдырды, балалар бакчасында калдырды. И менә шушы инфекция безнең әкренләп ул таралып бара. Колак, отит, бронхит табылырга мөмкин, анысы инде әзрәк, пневмония, менингит, кардит, бу әйтик ди йөрәккә салкын тию дип әйтсәң була инде, әйбәт. Менә шушы чирләр сепсис, әйтик ди кан буенча таралу инфекцияның да шушы пневмокок барлыкка китәргә мөмкин. Менә без әйтергә тиешбез, менә шушы туңды, бу менә без әйтәк, менә бүген дә эшкә килдегез. Да, менә сез бит әйтик ди инде барыбер менә лифтта күтәрелдегез, монда кирдек без дә әйтик ди, бар безгә кемдер йөткереп алды, кемдер йөткереп киткән, әйтик ди без шушы һаваны сулап алдык сезнең белән. Менә сез тышта ишеп кирдегез. Бу вакытта сезнең иммунитетыгыз бик төшеп китте бу вакытта. Менә шушы йөткергән кешенең вирусы сездә рәхәтләнеп үсеш ала. Әгәр дә сез икенче кеше керде, ул да сулап алды. Ләкин ул җылы машинага чыкты, иртән бик яхшы гына итеп ашап та алган иде. Аның иммунитеты яхшы, настроениесе яхшы. Ул сулады тоже вирусны. Ләкин иммунитетын тиз генә эләктереп алды да, һәм чир барлыкка килмәде. Шуңа менә шу әйтү халык безнең әйтә, туңды, салкын тиде. Ул әйтик ди безнең халык әйтемнәре салкын тиде. Ләкин барыбер вирус ул бар. Без әйтәбез инде вирусның безнең бу менә шушы тын тиюларына салкын тию ул вирус яки бактериал чирләр.
Әлбәттә, бу бронхоскопия ул инде ул безнең яңа, так скажем, яңа кулланышлар түгел. Әлбәттә, инде бу әлбәттә әллә качан барлыкка килгән әйберләр. Чөнки актуаль, чөнки бронхоскопия бит ул нигә балаларда бигрәк тә актуаль? Чөнки балаларның кызганычка каршы алар авызларына бик еш әйберләр кирәкмәгән бала үз тормышын авыз аша билгеләп, шуңа инородные тела нәрсә тын юлларының чит әйберләре алар балалар юлларында әллә качан бирле барлыкка киләләр иде. Әйтик тие, шуңа инде ата-аналарга мөрәҗәгать итеп, өйдә бигрәк тә менә шушы кымбагаш ашау ул дөрес әйбер түгел, чөнки кызганычка каршы менә шушы инородные тела балаларда бик еш барлыкка килә. Ну, еш булмаса да, инде әйтик тә, менә минем үз практикамнан карасам да, айга 1-2 кеше барлыкка килә ул. Менә шу инородные телалар белән дә ничек аны тартып чыгарып була? Менә шу бронхоскопия, менә шу әйтик тә эндоскоп белән тын юлларына кирип, аны тартып чыгаралар. Шулай гына тартып чыгарып була аны. Шуңа инде яңа технологиялар әлбәттә ул безнең тормышка керәләр. Бигрәк тә инде соңгы менә шушы 10-15 елны алсак та, без беләсез, инде безнең компьютерный томография барлыкка килде. Әлбәттә, бу пульмонологиягә яңа үсешләр кертте, чөнки менә без менә бүгенге көндә әйтик тә, безгә нәрсәдер аңлашылмый икән баланың үпкәсе белән. Әлбәттә, без аны әйтик тә томографиягә җибәрәбез, чөнки әгәр әйтик тә гади рентгеновский снимок ясату һәм компьютерный томография, без әйтәбез инде аның разрешающая способность 5 тапкырга күбрәк. Без нәрсә әле әйтик тә томография, үпкә томографиясеннән 5 тапкыр күбрәк информацияларга мөмкин без. Шуңа мондый технологияларны әлбәттә без үз практикабызда еш кулланабыз, менә шушы аңлашылмаган очракларда. Әлбәттә, теге направо-налево дигәндә бөтен балага да түгел. Чөнки мин күп кенә ата-аналарга да менә шулай аңлатып җибәрәм инде, ул зурларга әйтергә мөмкин. Барыгыз, томография үтегез, карарбыз нәрсә үпкәгездә. Ну, ләкин балаларга, менә балалар белән эшләгәндә нәрсә белән әйтик тә очрашабыз, чөнки менә томограф, караңгы бүлмә, шундый куркыныч аппарат, баланы яткап карагаса да башта. Шуңа бала бит кычкырачак, ул бит борчылачак, ул бит тик ятмаячак, әйтик тә зур кеше ятала. Шуңа менә шушы яңа технологиялар алар бар, без аны инде теге взвешенный решениелар алып барабыз. Ни өчен дигәндә, кызганычка каршы бүгенге көндә без томографияны наркоз белән алып барабыз, чөнки баланы йоклатабыз, яңа уж эшлибез. Бу бигрәк тә 5 яшькә кадәр балалар белән эшләгәндә инде. Шуңа бу яңа технологиялар бар, ләкин без аны шулай взвешенный решение алып барабыз. Менә безнең практикада нәрсә генә булмады, менә нинди генә очраклар булмый. Мисаллар әйтик тә, безнең тын юлларында әйтик тә чәчкә, менә бала чәчкә утыра бит, чәчкә дә тартып чыгарган чаклар булды. Бер кымбагаш, целый кымбагаш 1 ел утырган бала да булды безнең дә. Нинең нәрсә әле сандалинның менә бу бар бит хлястиклары, әйтик тә, ул да булды. Нәрсә генә булмады инде ул тын юлларында. Макароннар да булды инде ул тын юлларында, чөнки балалар менә шул тынчылга мөмкин. Менә кичә дә шулай бала бер килгә, анда балык ни юк микән, кылчыгы юк микән дип менә пока уйладык, менә хәзер эшкә барачакмын, караячакмын, булды микән, юк микән җибәргән идек инде. Тын юлларында төрле әйберләр булырга мөмкин. Шуңа әгәр дә инде бала әйтик тә менә кинәт йөткереп җибәрде икән, барыбер менә шушы инородный тела турында, чит әйберләр турында без уйларга тиешбез. Шуңа инде ата-аналарга сөйләшкәндә без сорыйбыз, ничек авырта башлады, температурасы булдымы, тумау төштеме, яки йөткерү генә барлыкка килдеме, тиз барлыкка килдеме, әкренләп башлап килеп, шуңа сорый башлыйбыз, нәрсә булган баланың башында, ничек ул авыртып җибәргән. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.